Тукай татар поэзиясына нигез салса, Бакый Урманчы татар рәсем сәнгатенә сала һәм без аңа ел сайын һәм инде бу көнне генә түгел, һәрвакыт шушы һәйкәлгә чәчәкләр китерсәк иде. Узган елны үзебезнең идара утырышында Бакый Идрисович Урманчының юбилее турында берничә тапкыр киңәшләшә башладык. Без инде шундый фикердә, аның иҗаты, аның тормыш юлы, аның күп кырлы иҗаты дип әйтик, әле һаман да өйрәнеп бетермәгән.